2020 ел район матбугаты хезмәткәрләре өчен үзенчәлекле. Тайсырга 100, Зәй матбугатына исә 85 ел. 2 октябрьдә редакциядә Зәй Уфуклары, Новый Зай район газеталарының юбилейлары билгеләп үтелде. Аның өлкәннәр көне уңаеннан оештырылуы чарага үзенчәлек өстәде. Чарага шәһәр башлыгы урынбасары Елена Идашевина, Зәй матбугатын төрле елларда җитәкләгән редакторлар чакырылды. Заинский район образовался в феврале 1935 года, и первый номер газеты вышел в мае 1935 года. Газета чор юлы язмасы ул. Район тормышын тарихлаштырып бара. Туган як тарихын өйрәнү музееннан белгеч Людмила Симонова Зәй матбугатының үткәне, аның архивлардан кайтартылган басмалары турында мавыктыргыч итеп сөйләде. Язмышның күп өлеше 30 елы район газетасы белән бәйләнгән, 15 еллабы, 12 елы редакторлык хезмәтендә. Газета ул шундый эш, ул хәтле бетереп алып киреп китә кешене, аңа чипчынлап күңелен салган кеше, аннан инде ычкына алмый. Газета вирусы, шундый вирус, коронавирустан көчлерәк, кешене бетереп ала да, аннан соң шул җир белән чирләп, газета турында гына уйлап яшисең. Хәтта отпускада чагында да синең язылмаган материалың, яки языласы материалың синең башыңда утыра, күңелеңдә, йөрәгеңдә утыра. Я син анда яңа тема күрәсең, я син анда яңа кызыклы кеше табасың. Аның ялы да, отпускасы да юк. Шуңа яшьләргә бүген эшләүе авыр, кыенрак дип уйлыйм. Чөнки замана үзгәрде, интернет технологиялар килде. Хәзер кеше газета гына укымый, мәгълүматны бик күп башка чыганактан да ала. Шуның өчен буларның барысын да исәпкә алып, барысын да уйлап, барлык ничек дип әйтим инде, клавиатураларга басып эшләү өчен бик көчле аналитик булу да сорала, бик көчле оештыручы булу да сорала. Шуңа күрә яшьләрнең эшенә мин бүген сокланам. Шул рәвешле районда 1935 елдан чыга башлаган газеталар Зәй үткәненә зур өлеш кертә. Кызыл Зәй башы астында дөнья күргән тәүге газета Яңа Зәй, Дуслык байрагы, бүгенге көндә Зәй Уфуклары исемнәре астында басыла. Безнең Зәй Уфуклары газетасы менә хәзер инде берничә ел дәвамында Зәй информ коллективына кереп, бердәм коллектив булып эшли. Бирдә инде без телевидение яңалыкларында, сайт яңалыкларында һәм газеталарыбызда әзерлибез. Шуңа күрә эш катлаулырак. Шулай да безнең журналистларыбыз хәзер универсал журналистларга әйләнделәр. Зәй районындагы масса күләм мәгълүмат чараларының 85 еллык юбилее уңаеннан барлык хезмәткәрләрне шушы юбилей белән тәбрик итәм. Без элек эшләгән хезмәткәрләргә, редакторларга карап, аларның тәҗрибәсен өйрәнеп, эшебезне дәвам итәбез. Иҗатыбыз һәрвакыт саекмасын. 85 ел инде газетабыз халкыбыз һәм җәмгыятебезнең аерылгысыз бер өлешенә әйләнде. Ул районның мәгълүмат дөньясын тәэмин итүгә зур өлеш кертә, җәмәгатьчелек фикерен формалаштыра, халыкка әхлаки юнәлеш булып хезмәт итә. Алга таба да Зәй Уфуклары газетасы белән бергә булыйк. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.